20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер булачак темалар турында. Татарстанда Алексеевск һәм Әлмәтне тоташтыручы яңа трасса төзелә. Безнең республика эчендә, Поволжский округ эчендә, Уральский округ эчендә бик кирәкле жол була. Яңа юл кайчан кулланылышка тапшырылачак? Ул республика халкы өчен нинди мөмкинлекләр ача? Бу хакта тулырак Рүзәл Шарипов. Әллә суга түлиләр, әллә алтынга. Тариф 279 сум була. Андый бәя без даже ишетмәдек. Бөгелмә районы Победа бистәсендәге халык аена су өчен 15 мең сум акча түләргә тиеш. Бу саннар каян алынган? Алия Хайретдинова репортажы. Җитештерү майданнарында була техниканы үзе сынап карый, хезмәттәшлек юллары хакында фикер алыша. Республика рәисенең Төркиягә эш сәфәре дәвам итә. Бизнесті китерге Татарстанға, Россияға, Татарстаннан мында проектларды китерге. Татарстан делегациясы өчен бу көн никадәр нәтиҗәле булды. Гөлнас Сайфетдинова күзәтүендә. Киләсе ел ахырында Татарстанда яңа тиз йөрүчле трасса кулланылышка тапшырылачак. 145 чакрымлы бу юл Алексеевск белән Әлмәт районнарын тоташтырырга тиеш. Татарстанның транспорт министры Фәрит Ханифов бүген объектны журналистларга күрсәтте. Ул аның республика һәм бөтен Идел буе төбәкләре икътисады өчен әһәмиятле булуында искәртә, чөнки трасса аша Татарстанның нефть үзәге Әлмәттән башкалага 2 тапкырга тизрәк барып җитеп булачак. Хәзер юл 43%-ка инде әзер, әлеге күләмле төзелеш барышы белән бүген Рүзәл Шарипов танышып кайтты. Алексеевскиның Шынталка елгасы аша узучы яңа күпердә эшнең иң кызган чагы. Алексеевск-Әлмәт юлындагы бу объект 90%-ка әзер. Тимер корылмаларны ныгытып бетереп, өстенә асфальт кына саласы калган. Тәүлек әйләнәсе 10 кешелек тәҗрибәле бригада хезмәт куя. Руслан Галиев тармакта 3 ел гына эшләүгә карамастан, районның төп юлларын салуда катнашкан. Безнең Алексеевск районыннан шундый күперләр төзебез, юллар төзебез. Алексеевск-Әлмәт юлын төзүдә хәзер 2000 кеше катнаша, 1000-нән артык техника җәлеп ителгән. Трассаның бер өлешендә асфальт салыр өчен җир тигезләсәләр, икенчесендә инде эш төгәлләнеп килә. Трассаның озынлыгы 145 чакрым, киңлеге 15 метр. Ике якка икешәр полоса каралган. Шулай ук биредә яктырту баганалары да урнаштырыла. Аларның бер өлешен инде ясап баралар. Куркынычсызлык өчен биредә ике арада юл киртәләре дә җиһазландырылачак. Юлның тагын бер үзенчәлеге җир астындагы шушы кызыл турбаларда, аларда интеллектуаль транспорт системасы яшеренгән. Бу заманча алымны моңарчы Мәскәү-Екатеринбург һәм М12 трассаларын салганда гына кулланган булалар. Эта кабельная канализация необходима для интеллектуальной транспортной системы. Интеллектуаль транспорт системасы юлдагы машиналар агымын, һава шартларын бәяләп, вакытында тиешле чара күрергә мөмкинлек бирә. Аның ярдәмендә трассада файдаланган өчен түләүне дә уңайлы гына алып булачак. Эшне тиз һәм сыйфатлы итеп башкару өчен бетон һәм асфальтны 13 заводтан алып киләләр. Аларны юл читендә махсус ясаганнар. Конструкция дорожной одежды. Асфальт ясаганда төрле катнашмалар салабыз. Ул сыйфатлы вак таш белән булгатыла. Бу һава шартларында да катламның сыйфатына зыян китермәй, зур йөк машиналарында чыда торган мөмкинлек бирә. Чыкырлар хасыл булудан да саклый. 24 сантиметра, 3 слоя асфальта. Юлны түләүле итергә уйлыйлар. Проектның бәясе 102 миллиард сум. Бу инвесторлар һәм дәүләт акчасы. Трасса республиканың 5 районы арасындагы юлны кыскартыр дип ниятлиләр. Бу Алексеевск, Чистай, Яңа Чишмә, Чирмешән һәм Әлмәт. Нәтиҗәдә 2 сәгатьлек Алексеевск-Әлмәт юлын сәгать ярымда, Әлмәт-Казан арасын 2 сәгатьтә узып булачак. Кыйбат булмаса файдалана. Бик кыйбат булса юктыр, наверное. Абла кирәк инде яңа юллар. Кирәк, конечно. Кирәк, сүздә юк. Бик яхшы юллар. Әле качты булса, бездә из-за того, что теге морозлар, уйный, жарлар, нитә юллар. Ул яхшырак булса, тагын да яхшы инде. Алексеевск-Әлмәт М7 һәм М5 федераль трассаларын тоташтыручы Шәле-Баулы юлының Европа Көнбатыш Кытай коридорының бер өлеше дә әле. Безнең республика эчендә, Поволжский округ эчендә, Уральский округ эчендә бик кирәкле жол була. Чөнки көньяк ягына бара торган жоллар, көнчыгыш, көнбатыш ягына бара торган жоллар монда бер үзәккә килеп терәлде. Шуның өчен безгә бу жол бик нык кирәк. Әлеге Алексеевск-Әлмәт юлы 43%-ка әзер. Аны киләсе елның ахырында кулланылышка тапшырырга ниятлиләр. Трассадан файдалану бәясе дә шул вакытта билгеле булачак. Алексеевск районыннан Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Бақшашылар Тукай районындағы күлден 600 килограмм өлген балық шығарған жерлі халық сөздеріне қарағанда мындай көрініш пәнжешәмбі күн башлана. Суына химик мәддәләр ағылаған бұлырға мөмкин диләр. Янәсе басуларға кіртілген ашламалар яңғырлардан соң сулыққа леккен. Балықларның көпләп өлүе іссілік белән генә бәйле түгел, мындай һава шартларында елгалар электе сайга иде, ләкин ул чакта балыкларга зыян килмәде дип искә төшерә бакчачылар. Борчуга калган халык экологларга да мөрәҗәгать иткән, урынга участок полициясе хезмәткәрләрен дә чакырганнар. Балыклар ни өчен үлә? Белгечләр су үрнәкләрен алган инде. При визуальном осмотре источников сброса в водный объект не установлено. Объектны карап чыктык, сулыкка пычрак калдыклар агызучы чыганакларны ачыкламадык. Беренчел фаразлар буенча балыкларның үлүе аларга кислород җитмәү белән бәйле булырга мөмкин. Аномаль исселек бакчаларга су сибү өчен күпләп су алу барысы да сулыкның сайыгуына китерә. Татарстан гадәттән тышкаллар министрлыгы һава торышының үзгәрешәге турында хәбәр итә. Иртәгә көн дәвамында республикада урыны белән яшенле яңгыр һәм көчле җил көтелә. Ул секундына 20 метрга җитәчәк дип фаразлана. Коткаручылар һава торышы үзгәргәндә өйдә торырга һәм балаларны күзәтүсез калдырмаска киңәш бирә. Көн болытласа да республика районнарында югары температура сакланачак. Иртәгә көндез +26 градуска кадәр күтәрелә. Последние дни установилась неустойчивая погода. Республика территориясендә соңгы көннәрдә һава торышы тотрыксыз. Кыска вакытлы яңгырлар яшен көтелә. Температура 20-дән 26 градуска кадәр күтәрелә. Бүгін көнбатыш районнарда 29 градус тирәсе иде. Якын көннәрдә дә шундый ук һава торышы сакланачак. В ближайшие 4-5 дней вот такой характер погоды сохранится неустойчивый. Бөгелмә районының Победа бистәсендә яшәүчеләр водоканал белән бәхәсләшә, ярдәм сорап төрле урыннарга хат юллый. Эш шунда ки, май айыннан бирле бакчага су сипкән өчен аларга зур сумма килә башлаган. 2 ай өчен 15-20 мең сум тирәсе. Пенсия яшендәге әби бабайлар аны вакытында түләй алмый, шул рәвештә водоканалга бурычлары арта. Алия Хайретдинова бу хәлгә ачыклык кертер өчен бистәгә юл тотты. 2 айга май-июнь 12,907 сум. Баян алганнар андай сумманы аңлап бетерә алмыйбыз. Ну, уйлыйбыз инде общий площадь өчен алган. Ярта бакча утыртмаган булса да. Шулай итеп, Латыповларга су өчен генә 13 мең сум счет килгән. 86 яшьлек хезмәт ветераны Халима Латыпова өчен бу күтәрә алмаслык сумма. Пенсиясе 20 мең генә. Миңа баштан сельсовет председателе килде. Менә шу авылның сельсовет председателе килде. Халима апа счетчик куй. Менің трубалар ішірік, мен счетчик куя алмайм. Мен бу яшта уже счетчик куйып яшай алмам, наверное, дегеш. Мына ту 7 меңне түлисең диде миңа. Біз водоканалга бардык. Бізге енді аңнатты. Мына шулай расход суны расходы көп. Мен аңламайм инде аны, нишеп расход көп. Нишеп мен виноват аның расход булганына. Один скубов норматив. Вот, общая сумма на 10 938. Рейса Канипова да пенсияда. Май айында су сипкән өчен 11 мең сумлык счет җибәргәннәр. Узган ел белән чагыштырганда 30 тапкырга күбрәк ди ул. Алар килделәр дә безгә менә бу язу бирделәр. Анда бер нинди сроклары да юк ия. Даже бер нинди ни дә әйтмәделәр, что сезгә менә 1 майдан анда тариф була 279 сум була. Андый бәя без даже ишетмәдек. Моңа кадәр су өчен акчаны бер кешегә 11 куб метр исәбеннән санаганнар. Быелның маенда водоканал хисап җайланмасы булмаучыларның исемлеген төзи. Торак кодексы буенча, әгәр счетчик юк икән, җир участогының мәйданыннан чыгып исәплиләр. Татарстанда ул бер суты өчен 0,64 куб метр. Бөгелмә районында сибә торган суның 1 куб метры 43 сум 60 тиен тора. Аны тарифлар буенча дәүләт комитеты билгели. Аена 1 суты өчен 279 сум килеп чыга. Я в прошлом месяце не стал платить, потому что очень большая сумма получилась. Этот месяц еще столько же прислали. И получилось 17 тысяч у меня. Победа бистәсендә 480 кеше яши. Авыл җирлеге башлыгы әйтүенчә, счетчик урнаштырырга кирәклеген әйтеп, йорт сайын үзе йөреп чыккан. Киңәшенә колак салганнар бүген тотылган су өчен генә түли. Менә шул хәл булмас өчен без халыкка объяснить иткән идек инде. Нидән элегрәк тә менә май аенда да, май ахырында да чтобы һәр кемнең счетчик куелмаган, без объяснить иттек. Счетчик куйдырыгыз. Потому что если счетчик булмаса, суныкі бүтін квадрат метрға келешек төлеу. Бу
Бөгелмәдә су өчен түләү мәсьәләсе буенча килеп чыккан беренче генә низак түгел. Елховка авылы халкына шишмә суы өчен түләү кәгазе килсә, яңа Александровкада яшәүчеләргә шул ук хисаплау приборы булмау сәбәпле штраф язганнар иде. Через суд, через прокуратуру алар бу бәяләрне симат иттеләр. Потому что водоканал не вправе дөрес ясамады. Килеп кисеп киттеләр башняларны, водокачкаларны, халыкның суын кистеләр. Без аңлатма сорап Бөгелмә водоканалына юл тоттык. Тәүлек ярым узгач редакциягә хат килде. Победа бистәсендә яшәүчеләргә счетчик урнаштырырга кирәк дип хат җибәрдек. Суси бу сезоны башланганчы авыл җирлеге башлыклары белән дә очрашулар үткәрдек. Хисаплау җайланмасы куелмаган очракта су өчен түләүнең ничек саналачагын аңлаттык. Җирле халык әйтүенчә, суга мондый зур сумма килер дип уйлап та карамаганнар. Бер юлы 15-20 мең сум акча түли алучылар юк диярлек. Күбесе пенсия яшендә. Без үз чиратыбызда водоканал халык белән очрашып, уртак фикергә килер дип ышанабыз. Бәлки счетчиклар урнаштыру өчен халыкка вакыт биреп, бурычка күз йомарлар. Бөгелмә районыннан Алия Хайретдинова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Сүтәрләрме, калдырырлармы Казанда гараж кооперативларын реформа көтә. Автомобиль хуҗаларының фикере исәпкә алыныр микән соң? Бу хактагы мәкаләне Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстан Төркиянең Коnya шәһәрендә яңа хезмәттәшләр эзли, берничә проект эшләтеп җибәргән ниятлибез дип белдерде Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендәге делегациянең Төркиягә эш сәфәренең бүген 2нче көне иде. Республика рәисе монда берничә эшлекле очрашу үткәрде һәм заводларга барды. Әйтик, Татарстанда авыл хуҗалыгы җайланмалары җитештерә торган предприятиянең филиалын ачу теләге бар. Елына 45 мең трактор, 75 мең двигатель җитештерүче Тюмасан заводы. Бу тимер атларны якын киләчәктә безнең кырларда да күрү ихтималы зур. Рөстәм Миннеханов биредә җитештерү барышын күзәтә, әзер техниканы карый. Бер тракторны үзе сыный да әле. Тюмасан Төркиядә тракторлар, двигательләр җитештерүче иң зур компаниянең берсе. Двигательләре моторлы киемә, яхталар, генераторлар өчен кулланыла. Рөстәм Миннеханов завод җитәкчелеге белән хезмәттәшлек юллары хакында фикер алышты. Татарстан делегациясе танышкан тагын бер зур завод Имаш Төркиядә элеватор һәм ашлык эшкәртү комплексларын җитештерүдә алдынгы. Он ярма катнаш азык ясау өчен кирәкле җиһазларны проектлый һәм җитештерәләр. Продукцияләре дөньяның йөзләп иленә җибәрелә. Рөстәм Миннеханов эшне Татарстанда җәелдерү тәкъдимен ясады. Два направления, по которым мы можем вместе работать. Первое направление, конечно же, мы будем рекомендовать нашим предприятиям, которые планируют создавать или модернизировать свои мукальные мощности, чтобы с кулями состыковаться. И если у вас будет желание, мы можем подобрать площадки. Konya Türkiye'de авыл хуҗалыгы машиналары төзү буенча алдынгы автомобиль компонентлары, станоклар, резин һәм пластмасс эшләнмәләр җитештерәләр. Konya ел сайын чит илләргә 3 миллиард долларлык товар җибәрә. Кызыксынабыз, элемтәләрне ныгытуга. Без килдек. Ходай теләсә, сез безгә киләсез. Жолларны эзләрбез. Konyaдан бизнесны китерергә Татарстанга, Россиягә, яшәгән Татарстаннан монда проектларды китерергә. Төркия белән Татарстанның сәүдә һәм икътисад өлкәсендәге мөнәсәбәтләре күптәнге һәм нәтиҗәле. Яңа хезмәттәшләр табу өчен мөмкинлекләр бар әле. Башкалар өчен дә үрнәк булырлык проектлар булдырырга исәп. Öyle tahmin ediyorum ve inanıyorum. Konya'da үзегезне өегездә кебек хис итәсездер дип ышанам. Сезнең килүегезгә без бик шат, алда очрашулар өчен әле тагын да күбрәк сәбәпләр булыр дип уйлыйм. Төркия һәм Татарстан арасында товар әйләнеше арта, узган ел 1 миллиард 200 миллион долларга җиткән. 2021 ел белән чагыштырганда үсеш 2 тапкыр. Төркия бизнесы да Татарстанны үз итә. Компанияләр безнең республикага 2 миллиард доллар инвестиция керткән. Турецкий бизнес очень серьезно представлен у нас. Это заслуга Эрдогана. После его визита ряд крупных промышленных групп пошли со своими предприятиями на республику. Рөстәм Миннеханов Татарстанның икътисады, сәнәгать мөмкинлекләре белән таныштырды. Көннең 2нче яртысында республика рәисе Төркиянең сәүдә министры урынбасары Мәхмүд Гуджан белән очрашты. Ул товар әйләнешен арттыру буенча кызыксыну зур булуын белдерде. Россия базарына чыгу өчен төрек компанияләре Татарстанны сайлыйсыз. Һәрвакыт инвесторларга теләктәш булдыгыз. Без моның өчен рәхмәтле. Бу сәфәр мөнәсәбәтләрне ныгытуга этәргеч булыр дип ышанам.
Мәхмүд Гүлжан Рүстәм Миннехановның Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме рәисе буларак эшчәнлеген дә югары бәяләде. Республика рәисе Татарстан Төркия хезмәттәшлеген ныгытуда булышлык өчен рәхмәтен җиткерде. Компания «Татнефть» инвестирует в малину и ангидрит, который получил государственную турецкую поддержку. Приобретение бытовой сети по реализации нефтепродуктов, это тоже было поддержано руководством Турецкой Республики. Все эти действия, они показывают, что вчера и сегодня Турецкая Республика наш стратегический партнер. Республикада Төркиянең 10 заводы уңышлы эшләп килә. Әлеге сәфәр нәтиҗәсендә бу саннарда товар әйләнеше дә артырга мөмкин. Рөстәм Миннеханов Кониянең эшлекле даирәләрен Татарстанга чакырды. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Пәнҗешәмбе Казанда җитештерүчәнлек 360 дип аталган федераль форум башлана. Анда Россия төбәкләреннән 1200 белгеч катнашачак. 2 көн дәвамында алар Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру турында фикер алышачак. Форум тәҗрибә уртаклашу өчен бер майданчык булып тора. Предприятиеләрнең чыгымын киметеп, эшмәкәрлекне җәелдерү, әзер продуктларның күләмен арттыру, бизнеска санкцияләрнең йогынтысы турында сөйләшәчәкләр. Җитештерүчәнлек буенча алдынгылар рәтендә булган 5 оешмага экскурсиягә барырга җыйналар. Машиностроение оказалось одной из самых пострадавших от санкций отраслей экономики. Машина төзелеше Россиягә карата кертелгән санкциялардан зыян күргән тармакларның берсе җиһазлар запас сәсләрне кайтару кыенлашканга күрә күп кенә предприятиеләр продукция җитештерү күләмен киметергә мәҗбүр булды. Форумда бу проблеманы чишү юлларын тәкъдим итәчәкбез, которые помогут отрасли преодолеть санкционное давление. Түбән Камада Танак-Арена буз сарайы төзи башладылар. Булачак манежның беренче субайлары кагылган инде. Әлеге проект Татнефть башлангычы белән тормышка ашырылачак. Компаниянең Түбән Камадагы предприятиеләре хезмәткәрләре оешма җитәкчелегенә мөрәҗәгатеннән соң буз сарайы төзергә керешәләр. Анда яңа шугалы һәм Акбарс хоккей мәктәбе дә булачак. Әлеге субай кагалар, оннан соң нигезенә бетон җәяргә керешәчәкләр. Әлеге без сарайын шәһәр үзәгендә төзүчеләр һәм тынычлык проспектлары киселешендә салалар. Ачылышы декабрьдә, аны аеруча балалар түземсезләнеп көтә. Бу сарай төзелдегән. Аннары без дуслар белән монда будем уйнарга. Біз сарайының мәйданы 3000 квадрат метрдан артык, хоккей мәйданчыгы 60-га 26 метр, тренажер залы 4 киеніш ишену бүлмәсе булачак. Проект тулысынча Татнефть хисабына төзелә. Безнең эшләүче җегетләр өчен, кызлар өчен, аларның балалары өчен менә шундый боз сараена тотындык. Һәм инде бу безнең Татнефть компаниясының генераль директоры ягыннан Маганов Нальфачтан бик олы ярдәм булып тора, чөнки чынлап та без аңар мөрәҗәгать иткәнек бу сарай буенча. Танак-Арена ачылганнан соң Түбән Камада Моисеев исемендәге Акбарс хоккей академиясе каршындагы хоккей мәктәбе дә барлыкка киләчәк. Мы будем использовать те же методики. Без Әлмәт һәм Казан шәһәрләрендәге Акбарс академиясе система салымнарын кулланачакбыз. Академия Акбарс. Хоккей мәктәбенә балаларны 3 яшь категориясендә инде сентябрьдән кабул итә башлыйлар. Биредә Татнефть хезмәткәрләре балалары һәм гомумән спортка битараф булмаган Түбән Камаллар шөгыльләнә алачак. Пошел 4-й год, как я занимаюсь хоккеем. Я жду, что больше будет тренировок, игр, дополнительных тренировок. Будут еще больше развит хоккей в нашем городе. Танак-Арена хоккей тренировкаларынан бушап торган арада һәвәскәр турнирлар фигуралы шоу күнекмәләре өчен дә файдаланылачак. Шулай ук Түбән Камаллар тимер аякта шуарга килә ала. Илшат Сәләхов билгеләп үткәнчә, социаль җаваплылык Татнефтьскә хас сыйфатларның берсе. Узган ел компания ярдәме белән Түбән Камада 38-нче лицей һәм Еврика балалар бакчасы ачылды. Бу максатларда миллиард ярым сум акча тотыла. Татнефть ашыгыч медицина үзәген төзүдә дә булышлык күрсәтте. Анда шәһәрдә беренче магнит-резонанс томографы урнаштырыла. Митсягин чишмәсе дә оешма ярдәме белән төзекләндерелде. Хәзер исә Түбән Каманың иң матур урыннарының берсе саналган Кызыл Чишмә бисәсендәге чыганак яңартыла. Гөлназ Гыниятова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Минтимир Шәймиев Казан Кремлендәге мирас һәм гырыф-гадәтләр дигән күргәзмә белән танышты. Ул башкалада кичә ачылган иде. Һөнәрчеләр, дизайнерлар, рәссамнар дәүләт киңәшчесен үзләренең кул эшләнмәләре белән таныштырды. Монда сәнгатьнең төрле юнәлешләре тәкъдим ителгән. Агачтан, металл, күн, пыяладан да әйберләр ясаганнар. Ювелир эшләнмәләр, картиналар, курчаклар бар. Күргәзмә моңарчы Мәскәүдә күрсәтелгән, аннан Казанга алып киләләр. Минтимир Шәймиев аны Россиядә яшәүче халыкларның мәдәни мирасын, гырыф-гадәтләрен саклауда үрнәк булып
тора дип белдерде. Ул Булгарда узучы яңарыш хәзерге заманда Достанның заманча укылышы дигән халыкара фестивальнең асылын ныгыра качарга ярдәм итә диде ул. Танылган галим мәгърифәтче Кайым Насыйриның туган авылын төзекләндерүне дәвам итәләр. Бу көннәрдә Яшел Үзән районының Кече Шырдан авылында яңа буа ачтылар. Ул Россия президенты гранты акчасына ясалган. Хәзер монда пляж, суга төшү өчен баскычлар бар, балык җибәрделәр. Кайым Насыйри музей китапханәсе көннән-көн күбрәк кунакта кабул итә. Казанның Апанай мәчете каршындагы мәдрәсәдә җәйге курслар узучылар чыгарылыш бәйрәмен шушында үткәрде. Галим йөргән сукмаклардан Рания Абдрахманова да узды. Кагаз битенә вак-вак булып тигез итеп хәрефләр төзелеп киткән. Бу Кайым Насыйриның үз куллары белән язган китабы күчермәсе. Әдипнең музеенда аны кадерләп саклыйлар. Экскурсиягә килүчеләргә горурланып күрсәтәләр. Кайым Насыйри шушы авылда туып үскән кеше Шырданда, 16 яшькә кадәр шушы авылда яшәгән. Аның истәлекләрен без авылдашлары бик тә кадерләп саклыйбыз. Кече Шырдан авылындагы әлеге музей янәшәсендә генә мәчет. 120 ел элек аны Кайым Насыйри акчасына төзеткән булганнар. Хәзер яңартканнар. Авылда 300 еллык тал, суын Кайым Насыйри да эчкән чишмәләр бар. Аларны төзекләндереп карап торалар. Бу эшләрне шушы авыл кызы Асия Гыбайдуллина башлап йөри. Миссия буенча Кайым Насыйриның хезмәтләрен, үзен исемен популярлаштыру замандашлар арасында. Аның авылына игътибар җәлеп итү һәм авылны саклап калу. Мәгърифәтче һәм галим Кайым Насыйри туып үскән йорт Кече Шырданда нәкъ менә шушында урнашкан булган. Кызганычка аларның өйләренең бүген хәтта нигез ташлары да сакланып калмаган. Әмма алар казыган һәм гомер буе шуннан су алып эчкән кые әлегә кадәр авыл халкына хезмәт күрсәтә. Буларның барысында килгән кунакларга күрсәтәләр. Бу юлы сәяхәтчеләр Казаннан. Апанай мәдрәсәсе шәкертләре 2 атналык җәйге дин курсларыннан соң Кече Шырданга чыгарылыш бәйрәменә килде. Кайым Насыйри турында истәлекләрне йотлыгып тыңлыйлар. Мин аны беләдем. Мәктәптә ул миңа шагыйрь генә иде. Хәзер мин белдем, что ул ученый, бик гыйлемле кеше булган, үзенең мәктәбен ачкан. Апанай мәчете ул Кайым Насыйри урамында урнашкан. Шулай ук та мәдрәсәбездә, менә бу Апанай мәдрәсәсендә Кайым Насыйри хәзрәтләре белем алган дип санала. Кайым Насыйри мирасы белән шәкертләр генә түгел, башкалар да кызыксына. Без Казаннан үзебез гаилә белән килдек. Хатын, 2 балам. Кайым Насыйри туган авылы бит инде. Аннарысын монда бик матур табигат. Бераз гына аларны татар халкы белән, татар шундый бик шәхесләре белән белсеннәр өчен шундый безнең ният бар иде. Белдем, что ул Казанда Апанай мәдрәсәсендә укыды. Касымия икенче аның исеме. Тагын белдем, что ул менә бу мәчетне төзеде. Ул аңа 1000 сум бирде. Хәзерге акчага ул 20 миллион примерно. Менә мин шаккаттым. Кече Шырдан авылы зур түгел, Алы Шырдан җирлегенә карый. Биредә 80ләп кеше яши. Узган атнада монда президент грантын отып яңа буа ачтылар. Төзекләндерү эшләренә авыл халкы да үзеннән зур өлеш керткән. Соңгы 3 елда бик күп буш участоклар сатып алынды, бик күп буш йортлар сатып алынды. Хотя алар 10 ел, 15 ел сатылмаган участоклар, сатылмаган үйләр сатып алынды. Бу үзенә күрә бер күрсәткечен дә ярдәм итүе. Тантаналы шартларда буа ачканнан соң шунда уганда балыклар җибәрделәр. Авыл тарихны өйрәнүчеләр генә түгел, балыкчылар өчен дә кызыклы булсын диләр. Киләчәктә планнары балалар мәйданчыгы төзү. 150 ел элек Кайым Насыйри шулай туган авыл өчен янып йөрсә, бүген авылдашлары аның эшен дәвам итә. Яшел Үзән районыннан Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Алдагы хәбәребез телевидение сигналында өзүклүкләр булган тамашачыларыбыз игътибарына ТНВ һәм ТНВ Планета телеканаллары, шулай ук Булгар радиосының тапшырулары барганда кыска вакытлы өзүклүк булуы ихтимал. Ул телевидение сигналы тапшырыла торган Спутник иярчен эшчәнлеге белән бәйле. Хәзер Спутник тапшыргыч оператор аларны бетерү буенча эш алып бара. Иртәгә Яңа гасыр каналында ремонт профилактика эшләре башкарылачак. Ул төнге 2-дән иртәнге 9-га кадәр бара. Шул сәбәпле бу вакыт аралыгында ТНВ Татарстан, ТНВ Планета, Шаян ТВ, Майдан телеканалларында тапшырулар күрсәтелмәячәк. Шулай ук ОТР телеканалында иртәнге тапшыру трансляциясе дә булмый. Булгар радиосы программаларда иртәнге 9-дан соң гына эфирга чыга. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бүгенге үз эшен тәмамлый. Хәзер рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат булачак. Уңышлар сезгә.
В аптеках Фармленд летняя фишка. Покупай в Фармленде, получай фишки, обменивай на подарки. Подробности в аптеках и на сайте farmland.ru. Лето, жара. Насладитесь сочной ликвидацией в сети ювелирных салонов «Яхан». Насыщенные краски рубинов, сапфиров и изумрудов, сияние бриллиантов и золота со скидкой до 60%. Проведите лето со вкусом. «Яхан». Рады удивлять. Премиальный внедорожник Exit – это технологии, комфорт и уверенность на дороге. Только в июле с выгодой до 670 тысяч рублей. Пройдите тест-драйв на Чуйкова 54Б. Звоните 207-2080. Этим летом смотри, чувствуй, радуйся. Все будет хорошо. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Требуются сотрудники на прием и распределение товара на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется, мы всему вас научим. Скачай приложение WB Job, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Данил Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны эшләтү җәй көне арзанрак. Лето промокодын әйтегез һәм индивидуаль заказга 20% ташлама алыгыз. Казандагы 267-166 телефоны буенча хәзер үк шалтыратыгыз. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы һава урыны белән явым-төшем ихтималы зур. Температура көндез якынча 24 градус җылы, төнле 14 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама Яршалы Алабугада монда да яңгыр явачак. Һава температурасы 26 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнле уртача +15 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш Әгәрҗе Менделеевскида болытлы һава. Көндез уртача температура +24 градус, төнле 15 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш Арча Кукмара Балтачта шулай ук болытлы һава. Көндез якынча температура 26 градус җылы, төнле +13 градус. Көньяк көнбатыш Болгар Буа Чүпрәледә явым-төшем ихтималы зур. Көндез якынча температура 25 градус җылы, төнле 17 градуска кадәр. Чистай Әлмәт Мамадышта болытлы урыны белән яңгыр явачак. Көндез уртача температура 26 градус җылы, төнле +16 градус. Пәнҗешәмбе температура бераз түбәнәячәк. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Башкалабыз Казанда болытлы һава явым-төшем ихтималы зур. Көндез 27 градуска кадәр җылы, төнле якынча температура +17 градус. Җил уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 741 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 64%. Җирнең магнит кырытыныш